Габдулла Тукай, Аккош, Чуртан һәм Кыскыч, Кысла. Бер вакыт Аккош, Чуртан, Кысла ишесе бер йөккә җигелеп, аны алга алып бармакчы булдылар. Булар ишесе дә тирләреннән чыгарлык булып, кешенеп тарталар, ләкин йөк һаман да кузгалмый. Бу йөк аларга бәлки авыр да булмас иде, ләкин Аккош һавага тартыла, Кыскыч артка өстри, Чуртан суга таба тарта. Буларның кайсы гаепле, кайсы хаклы, анысында безнең эшебез юк, ләкин йөк әле хамында, шул урында.